Республикада 2013 елдан гамәлгә ашырылышы арендалы торак программасы районыбызда киң кулашын җәйгән. Узган сишәмбедә район башлыгы Рәис Миннеханов яшь укытучыларга арендалы торак ачкычлары тапшырды. Районыбыз мәктәпләрендә белем бирүче 23 педагог яңа, бөтен уңайлыклары булган йортларда яшәү хокукына ия булды. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Бар күңелеңне эшкә салып, яшь буынга ныклы белем һәм тәрбия бирү өчен үзеңнең тылың нык булуы кирәк. Бу урында инде торак шартларының уңайлы, заман таләпләренә туры килүе күздә тотыла. Районыбыз җитәкчелеге моны бик яхшы аңлый. Бүгенге шатлыклы вакыйга моның ачык мисалы. Бәхетле педагогларның берсе Саба урта мәктәбенең укыту эшләре буенча директор урынбасары Гөлгенә Галимҗанова. Моңа кадәр алар 4 ел тормыш иптәшенең төп йортында Юлбат авылында яшәгәннәр. Инде күченү эшләрендә башлап җибәрдек ди педагог. Бүген безгә, гаиләбезгә һәм күп кенә районыбызның яшь укытучыларына арендага өйләр бирелде һәм без аларны алуыбызга бик шатбыз. Безнең гаиләбез Саба районы Рябиновая урамында яши башлаячак бу көннән. Йортлар бик уңайлы, яшәр өчен барлык шартлар да тутырылган. Йортларда җылы, якты, бик матур. Шуңа күрә инде без форсаттан файдаланып, җитәкчеләребезгә, шушылай яшьләргә мөмкинлекләр тудырган өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без гаиләдә тормыш иптәшем белән икебез һәм безнең 3 яшьлек кызыбыз үсеп килә. Кызыбызны иң беренче көнне өйгә алып килгән көнне үк ул йортыбызны бик шатты, монда бик рәхәт икән, матур икән ди. Инде үзенчә планлаштырып куйды, кайда аның уенчыклары торачак, кайда аның караваты булачак. Шуңа күрә йортлар дөрестән дә бик матур, якты, күңелгә анда кергәч бик тә рәхәт. Гөлүсә Арикеева Измә урта мәктәбендә 2нче елын эшләй. Балаларга математика серләрен ача ул. Яшь белгеч шундый матур урында урнашкан йортка ия булуларына сөенеп туя алмый. Йорт матур, якты, чиста. Әмма бит инде укытучыларның әйтәләр, обостренное чувство справедливости диләр. Шуңа күрә менә шушындый түгәрәк өстәл булгач, без аны әйтми калалмадык, кайбер минусларын да аларны һичшиксез әйттек һәм бик өметләнәбез инде шулай ук бу минуслар, бу кимчелекләр яхшы якка үзгәртелгәннән соң йортка күченү ягын карарга бәлки. Йорт ачкычларын тапшырганчы район башлыгы һәм шушы торакларны сафка бастыруда хезмәт куйган оешма җитәкчеләре белән җанлы әңгәмә оештырылды. Рәис Миннеханов укытучыларның күп санлы сорауларына җавап бирде, гозерләрен тыңлады. Так получилось, что у нас на кухне мебель сначала повесили, потом только установили газ, и сначала сделали дырки в мебели для труб, а потом их перевесили и сделали еще одни дырки. И так получилось, что в кухонном гарнитуре есть дырка сверху, средняя полка, нижняя полка. А кухня-то ведь мы храним еду, посуду, и как бы не хочется, чтобы там дырки. По поводу забора. Нам сказали, что только оставят передний забор, а задний нам не будут делать. Можно попросить хотя бы колышки поставить, чтобы мы понимали, докуда у нас участки, да, границы. А то перед есть, а зад не защищен, как бы, там ничего нету. У нас еще поле там. Sizge oңышлар, менекелер бар, күністіміз қашсын. Ойда әйбет бар, нашар керекті өзге. Әйтігіз. Нашарлар ол, бұлтта нелер проблемалар бар екен. Или мектептен неден сын bir вопрос другой вақытта. Просто айтып çıkacak varız, bulmasa мена. Арендалы йортка ия булучылар арасында Саба гимназиясының башлангыч сыйныфлар укытучысы Таңсылу Фәйзрахманова да бар. Әлбәттә, без моның өчен безнең район башлыгы Рәис Нургалиевичка чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Минем әле мондый йортны башка районнарда биргәннәре турында ишеткәнем юк иде. Безнең районыбызда шундый шартлар тудырганы өчен район башлыгына чиксез рәхмәт. Алга таба без матур итеп эшләрбез, яшәрбез шушы җылы йортларда. Рәхмәт. Икшермә, Измә авылларыннан 3-әр, Саба гимназиясыннан 4, Саба урта мәктәбеннән 10 һәм сәләтле балалар өчен мәктәптән 3 укытучы бүгеннән бөтен уңайлыклары булган йортларда яши башлый. Мәгариф идарәсенең кадрлар бүлеге методисты Алсу Әхәтовадан алга таба кемнәрнең яшәү шартларын яхшыртачагын белештек. Все списки собраны, всех нуждающихся педагогов, рассматриваются и ожидается постройка новых домов. В следующем году, скорее всего, это будет. Из разных сел есть, из Кашсабаша, и из Шикшинской школы, из Иштуганской школы, и всех остальных разных. Все, кто заявились, мы в курсе, над этим работа ведется.
данное жилье все педагоги смогут оформить собственность в зависимости от программы, которую они выберут. Мугаллимнәребезгә хәерле, имин тормышлар телибез. Яңа нигезләр бәрәкәтле булсын.